Bayramov, ikisinin хәлләр карайлы. Менә бу ябугы буенча гына бөтен халык сорый. Ничек ул ябыкты шулай дип, сез ничек ябыктыгыз хатын белән бергә? Нинди диета? Менә безгә бөтенсе шуны сөйләле. Менә монда килек әле. Хәзер менә монда. Кайфыңны төшерергә мөмкин, ничек бер диета булмады. Мин 2 ел дәвамында брекет лазерттым, тешләре турайттым. Тешләргә реставрация ясадым. Реставрация? Мен акча тоттым авызга. 200 мең? Әйе. Тешләрең нинди иде синең элек? Тешләр аерылган иде, алдагылары. Туганда ук инде. Юк иде, тора-бара шулай. Әйе. Хәзер тешләрең Брекетлар куйдым, брекетлардан бик күп ашап булмый, ит ашап булмый. Мин бик чикләү гайрәтем, чикләү ашарга, шоколадлар ашарга ярамый, конфетлар, каты икмәк, руман икмәктәге әйберләр. Сәдәттәге тешләп ашап булмый, чөнки брекетларны чыгып ашарга мөмкиннәр. Шуңа ризыкта инде үземне чикләдем. Ничә ел шулай яшәдең син? Кадәр ел ярымнан артарак булды инде ул. Җыладыңмы төннәр буе, ашыйсым килә дип? Юк, мин әйтәгә җылап кеше була түгел. Мин мотор җырдан еларга мөмкинмен теге бәлкем рәнди театрда, спектакльдә, драмадан, но авыртудан бер кушын җырлаганым юк. Тозарасыңмы инде? Карыйк әле. Менә кара, син бит яшь 69 егет. кило идем, хәзер 71 дә 500. Но залга җирим. Залга җирисең. Менә мин йөгерә башладым. Синең кызларың бит инде, балаларың, шулай бит? Менә аларны җил давылга бирешмәслек итеп тәрбиялисезме? Менә нәрсәләр керә моңа? Чөнки бит тормыш бик катлаулы малай. Кызы балаларга бирәктә. Нәрсә керә дип. Артык азындырмыйбыз, иркәләмибез, аңлатабыз. Тормышның нәрсә икәнен дә, агы да, кара икәнен дә. Мин гомумән олы кызымны кичкенә чакта тәрбияләгәндә булай, ул бер нәрсә кирәк дип җырлый башласа, бу кирәк, микәм кызым, син беләсеңме, Африкада шундый балалар бар. Аларга син сораган уенчык кына түгел, яисә теге уен гына түгел, аларның мәктәп ашарга ризыклары юк, шулаймы дип мәктәп алай гына түгел. Алар сүзгә эш алмыйлар, синең кебек мәктәп менә монда. Син ниндер конфликт алмадың дип җырлыйсың дип. Әйткәч, миннән бер вакыт кызым сорады, әти күрсәтәләр Африкада балалар дип. Мин интернетка кирип, күрсәтеп, махсус менә инде ябык балалар дип. Аңлатып сөйләдем, балалар мәктәп дөньяда бик күп. Әтиләре, әниләре булмаган балалар, син мәктәп җылавың юк ул дип. Шуңа безнең балалар алай тиге. Туктадымы инде ул хәзер? Туктады алай җырамый. Бишенче класста бит инде ул. Әйтәр, иң авыр һөнәр, без аны менә бер соңгы вакытта мин ишеттем. Әти-әни булу дип. Иң авыр һөнәр бу. Чыннан да авыр. Балаларга буш вакыт калдырмаска тырышабыз. Алар төрле түгәрәкләргә җиле музыкаль мәктәпкә, мондый мәктәптә ишләре дә күп барбыр. Балаларны буш вакыттан калдырмаска кирәк. Уф, ардым димеме ул аннары? Зато җыклар, йокылары әйбәт. Җыклары әйбәт. Капиталмыш азапланмыйлар, ялалар. Кап китәләр. Йортыңда иң кадерле әйбер нәрсә? Иң кадерле әйбер. Идәге атмосфера, идәге мөхит. Идәге атмосфера, идәге мөхит. Әйе. Ләйсәнең туган көнен кая үткәрдегез? Идә булдымы ул? Чыннан да әллә ресторандамы? Юк, без вообще самолетта булдык ул көне. Сәгать төнге 12дә без самолетта Мәскәүдә утырдык, Казанга кайттык. Безнең 12дә самолет итенгә. Һәм ул 12ларга 5 минут инде. Самолет килгәндә Ләйсән җыклап киткән инде. Туган көн шунда узды. Башланды. Шулаймы? Мин радиога киттем, аннан соң без барып кайттык медицинский центр Иннополисына бер яшьлек туган көне белән. Анда безнең таныш табиблар, врачлар эшли. Аларны кытладык, киттек, аннан соң эшләр буенча шаблашап җирдек тә. Һәм балаларыбызның отчетный концерты булды музыкаль мәктәптән. 2 балабыз да чыгыш ясады. Кызыбыз сольно да җырлады, хорда да җырлады. Кече кызыбыз бию күрсәтте. Шулай булды да, кайтышлый да, аннан соң без әлбәттә бергә кирип бер ресторан, тиз генә утырып алдык шулай.